Достар, бәйрәм сәламнәре юллыйм мин сезгә Туган тел телеканалының сер итеп кенә тапшыруның тамашачылары. Эфирда тапшыруның авторы һәм алып баручысы Роза Хәйруллина. Сезгә мин, дусларым, үзебезнең яраткан каналыбызның юбилей бәйрәменнән репортажны эшләргә керештем һәм инде мондагы матур мөхитнең иң эксклюзив кадрларын, иң матур мизгелләрен һәм инде әлбәттә татлы әңгәмәләрне сәхнә арты тормышын бүләк итәргә һәрвакыт чын күңелдән әзер. Шуңа күрә әйдәгез, бергәләшеп каналыбызның матур итеп юбилеен уздырырга әзер булыйк. Туган телгә 15 яшь. Үзем шул сүзләрне әйтәм, үзем ышанмыйм. Чөнки 15 ел элек без кая барганыбызны, нәрсә башлаганыбызны да белмичә генә башлаган идек. Ә менә бүген безгә 15 яшь һәм шундый зур проект, зур концерт. Рәхмәт сиңа, Туган тел, рәхмәт сиңа, тамашачым, рәхмәт сиңа, телеканалым, рәхмәт сиңа, иң кадерле телеканалда эшләгән кешеләрем. Нәрсә эшләргә дип торабыз бuna? Менә алай бит матур була микән, матур булмый микән? Без бит инде бүген барыбызда Туган тел телеканалы наконец-то сплощенно менә икенче төрле программа эшләдек. Это вообще уже необычный гына булачак. Бер кайда да бундай программа юк. Бик матур Туган тел телеканалын ихлас йөрәктән кайнар котлыйбыз. Юбилей белән. Xeyirli sәгатьтә мөхтәрәм милләттәшләребез, инде безнең Роза сәхнә артында әзерләнә. Әле ул тишәшләрен матурлый тегеләй булай. Шуңа күрә инде мин әле үзем алдым микрофонны, сәхнә артындагы тормышны сезгә күрсәтеп итәсем килә. Рәхмәт итәле. Монда менә безнең торт, менә бүгенге безнең бәйрәм торты бу. Бу бик тәмле. Мондый тортны беркем дә бер кая да ашап караганы юк. Ул бүген берәү генә. Һәм инде дәвам итәбез. Менә тортны күрде. Әле сез генә күрдегез, башкалар күрмәде. Һәм инде монда кызлар бүлмәсенә керсәк, шакып кирик микән? Шиш анда кермәскә. Алар анда шишенгән, да? Әйе. Әйдә керәбез. Әзерлек бара концертка. Минем керәсем килә. Юк, ярамый. Монда безнең асыл җегетләр, Карагыз әле монда җегетләр әзерләнә. Шат Япаров, Рөстәм Галиев әле ул соңрак чыгасы булгач инде әле киенмәгән җегетләр. Кәефләр әйбәт, әзерлек бара. Интервью алам, потому что Роза чәчен ясата. 15 яшь тулды. Сиңа. Әйе. Туган телгә егетләр әйтеп үтәсез 15 яшь, 15 ел иҗат мизгеле әйме. Һәм инде эфирда 5500 җырлы моңлы сәгать икән. Шуны белә идегезме? Исәнмесез, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Розаны инде сез күреп беләсез, чөнки инде ул безнең һәрбер артистның һәрбер концертларына килеп шундый бик матур итеп тапшырып төшерә. Менә бүген мин анардан әзрәк теге сораулар, интервью аласым килде әле үзем. Ничек хәлләрегез? Әлхәмдүлилlah, шөкер, Руслан. Миңа шундый дәрәҗә Руслан Кираметдинов миннән интервью ала. Безнең Туган телнең юбилей концертында, дуслар. Бүген вообще менә бөтенләй башка формат булачак, Руслан. Бөтенләй менә башкача булачак. Мин дә шулай дип ышанып торам. Һәм инде барлык телеканал, Туган тел телеканалын караучы безнең тамашачыларыбызга исәнлек, саулык телим, тазалык телим. Шулай бит? Әйе, шулай исән сау булыйк, Руслан. Без эшләп торырбыз, сез җырлап торыгыз, шулай бер-беребезне тулыландырып, матур итеп сезне тамашачыларга якыннанрак без таныштырып, шулай бердәмлектә дус булып инде үсештә һәрвакыт иҗат итәргә насыйп булсын сезгә дә, безгә дә. Амин, рәхмәт. Дуслар, мин инде беләм. Безнең тамашачыларыбыз рәхәтләнеп концерт залына кереп җайлап кына утырышалар. Концерт башланганда да инде алар әлбәттә алкышлап һәрбер җырчыны каршы алалар. Әмма дә ләкин сезгә иң кызыклысы сәхнә артында нәрсә икән? Нинди тормыш кайны икән? Ә мин сезгә аларны һәрвакыт чын күңелдән күрсәтәм һәм беренче минем менә очраткан монда артистым, ул минем инде хезмәттәшем Фәлән Ньюс тапшыруының алып баручысы безнең Миләүшә Илдус, үзебезнең яраткан Татарстан Республикасының атказанган артисты Рөстәм Хәсәнов. Хәерле кичләр. Исәнмесез. Сез шундый җитдисез бүген.
Рөстәм, сездә бәйрәм кайфы гомумән бармы? Бар, Аллаға шүкір, біз бик шатланабыз. Шатлыгыз күренми. Сценарий бойынша сүзләрдән төшеп калмаска тырышабыз үзебезне кулда тотырга. Мин дә шулай гына иштән үзем шул сценарийны уйлыйм. Үзем тапшыру төшерәм Рөстәм, чөнки чынлап та бик җаваплы форматта эшлибез бүген, әйме? Үзебез сәхнә артында. Сценарийсы өчен бик переживать итмим. Менә кызлар тагын да матурайган. Аларга карап бөтен сүзләр буталар. Рөстәм, ярый, син алайса шулай менә күзгә карап кына үзең белән сакланып сценарийны кабатлауны дәвам ит. Һәм инде біз, әлбәттә, киләсе үзебезнең алып барышларыбыз белән сезне якыннанрак таныштырабыз. Хәерле кичләр, кызлар. Айгөл, инде ул безнең динозавр үзе әйтмешләй. Иң өлкән, күп еллар хезмәт куйган телеканалга алыштыргысыз безнең җырым сиңа кадерлем тапшыруны алып баручысы. Кәефләр, Айгөл. Кәефләр яхшы, дулкынландыра. Шул ук вакытта шундыйдыр, ниндидер рәхәтлек хисе дә бар. Бүген башка төрле концерт булачак. Башка төрле булачак. Бүтән нәрсәдә башка төрле булачак. Алып баручылар да, җырчылар да һәм гомумән сценарий, программа, режиссура башка төрле булачак. Шуңа күрә, әле нинди шундый ниндидер бер хәләт, әле аңлашылмый торганрак хәләт. Без бүген гадәттә без алып баручылар җырлыйбыз, ә без бүген алып баручылар хәтта бейбез. Дәвам итәбез таныштыруны. Бу инде шулай ук җырым сиңа кадерем тапшыруны алып баручысы Айгөл Юнусова. Сер итеп кенә әйтәм, ул Алмаз Юнусовның хәләҗифете. Хәерле кичләр, Айгөл. Хәерле кич, Роза. Нык дулкынлану күңелдә, чөнки бүген безнең туган телдә бүтән алып баручылар да барысы да катнаша. Барыбыз да бийбез, барыбыз да җырлыйбыз, төрле образларда. Алып та барабыз бит әле шунда урын. Шуңа күрә барчабызга да безгә уңышлар. Шулай, амин, шулай булсын. Айгөлне бәлки күпләрегез әле безнең яраткан Татар дәүләт Нур театрында да күргәнегез бардыр. Ул анда шулай ук актриса булып эшли. Гомумән бездә бик күп кырлы, сәләтле, талантлы кешеләр генә эшлиләр Туган тел телеканалында, дусларым. Әйе. Кадерле дуслар, минем янымда Зинера һәм Резат Рамазановлар. Зинера карале, Резат ишетмәгән генә сорыйм әле. Мин менә ишеткәнем бар бит. Сине Резатка яратып кияүгә чыкмаган дип сөйлиләр. Шул дөресме? Ну безнең икебездә дә андый теге шашып мәхәббәт булмады. Ансы яшерен батырын түгел. Аллаһ Тәгаләнең шулай кушкандыр инде, шулай насыйп иткәндер инде. Без никахка кайттык та, Резат машалай урамга чыкты да, ул бит минем кулны сырарга тиеш. Резат әйтә, син мине яратасыңмы ди. Мин әйтәм, белмим. Мен әйтәм, син мине яратасың, белмим ди. Басып торабыз, нишлибез ди, Резат әйтә. Мен әйтәм, кайткансың бит инде 800 километр бит ул. Әтиәниләр тегендә уже все, кодагылар мәш киләләр, бүләкләр биришәләр, никах укытабыз бит инде. Мен әйтәм, кайткансың бит, өйләнешәбез. Аллаһ Тәгаләнең теге шулай насыйп дигән ризыкка шулай язган бер-беребезгә. Аллаһка шөкер. Резат дөньядагы иң шәп ир дип әйтә аласыңмы? Иң шәп ир, минем өчен инде иң шәп ир аты инде, Аллаһка шөкер. Замужым, теге ир куен астында яшим рәхәтләнеп, шулай киләчәктә дә яшәргә яз. Экранга карап, камерага карап, Резатка мәхәббәт аңлат әле. Ул беләсеңме, ул үзе безнең теге әллә каян күктән алып шундый мәхәббәт итеп менә яратмый. Ничек бар шулай, миңа да әйтте үзеңдә ди, ничек бар ди. Инада теге ашланышып куябыз да. Туйдыңмы, кайтып китәсең Башкирияга ди. Менә әйтәм, шул хәтле яшәп хәзер ничек кайтып китәм инде әйтәм. Юк инде, теге берәү әйткән бит, кеше итеп бетергәндә генә ташлап чыгып китәм дип. Юк инде, әйтәм, әтисе бергә картайган көндә дә матур итеп яшәргә язсын. Минем әйткәнем бар инде теге. Минем менә иң зур теләгем хәзер балалар үсә. Мәйтәм, үзебезнең бер шундый кичкенә генә бер шундый урман эчендә кичкенә генә бер өй шулай күз алдыма китерәм. Тынычлыкта балаларыбызны теге икәүгә биреп, улыбызны өйләндереп, аннары икәү кышты бакчада гөлләргә су сибеп, әтисе шул хәтле рәхәт яшәдек бит дип, моша куанып яшәргә язсын. Әйтәгез, дуслар, сәхнә арты тормышы бит инде ул үзенчәлекле, кызык, менә карагыз әле, нинди матур аппак костюмнар киеп килгән безнең юбилей. Сиңа тап килергә тырыштым инде. Мин бит сиңа шуңа бит шалтыратып әйттем, актан киенегез. Менә бүген чөнки безнең беренче чыгышлар, ә сез нәкъ концертны башлап җибәрәсез. Бездән соң шундый черно-белый стиль булырга тиештеләр. Бәйрәм белән, Рөстәм. Бәйрәм белән, Роза. Чыннан да гомер шул тиклем тиз үтәме. Уже 15 елда килеп җиткән туган телнең. Мин белән беренче көннәреннән туган телнең, әлбәттә, без менә шулай кулга-кул тотынышып, шуша телеканал белән бергә үстек, Аллаһка шөкер. Артабанда дәвам итәргә насыйп булсын һәм тамашачылар һәрвакыт тугры булып калыгыз. Сезнең күңелләрегездә һәрвакыт җыр әйдәп барсын. Күңелегез белән җырлап яшәгез, дуслар.
Birinchi muzikal telekanal. Tuğan Tel Selamli. Hörmәтле дуслар, бына инде безнең барлык артистларыбызга Туган тел телеканалы бик шәп бүләкләр әзерләгән. Бында инде асып караһак, истәлеккә нидер ята икәнен әйтеп тормыйм, сер булып калсын. Сылап та бик матур бүләкләр әзерләнгән, истәлекле бүләкләр. Шуның өчен хөрмәтле дуслар, бүген инде әлбиттә безнең артистларыбызга зур рәхмәт, Казан кунакларына, ерак араларда якынайтып килгәннәренә, һәрвакыт безнең Туган тел телеканалы белән бергә булганнарына. Шулай бергә булайык, бердәм булайык, йырлап яшәйек, дуслар. Вот в самом начале получается. Вот, нет, я Габзи. Вот эту шторку, да? Bugün indi bizning tuğan tilning 15 yilligi, aning indi tuğan kununda albatta Ilshad Yaparov nak o'zi tuğan kununa kelgan. Ilshad, xallar nishik? Хәлләр Аллага шөкер барысы яхшы. Менә инде без инде бик шатбыз, туган телдә яңа алып баручы, ул инде Галеев Рустам Ринатулла. Син бер картаймыйсың, а? Сиңа акырап яшәрәбез Рустам. Хәтерлисеңме туган телнең беренче туган көннәрен әлбәттә без бит синең белән шушы көннәрдән бирле бергә без Аллага шөкер. Аңа тиклем дә бергә булдык, әйме? Һәм Алла бирсә 50-сен дә бергә каршыларга насыйп булсын, Алла бирсә. Тамашачылар белән бергә. Амин, амин шулай булсын. Туган тел яшә. Туган тел туган көнең белән. Hörmətli tamaşaçılarыбыз, bugün indi bizning юбилей konserti булгач, bizning бик күп еллар дәврендә тугры хезмәт иткән каналыбызга һәр даим намуслы булган хезмәткәрләребез дә бәяләнеп китәчәк. Аларның эшләре шуңа күрә менә шундый дипломнар да тапшырылу тантанасы көтелә әле дусларым. Әйе, бик күңелле мизгелләрдән торачак бүгенге концерт. Шуңа күрә репортажны да карарга сез һәрвакыт әзер булыгыз. Безнең гомумән һәрбер репортаж үзенчәлекле, кызыклы һәм мавыктыргыч. Бик күңелле, рәхәт дулкынлану күңелләрдә, монда шул хәтлек рәхәт мөхит, тантана итә, без бер-беребезне куәтлибез. Әйме Зифа апа? Әйе. Хәлләр менә өлгереп кенә җитеп булмый, бөтен пешмәктә туган тел турында сөйләп, 15 өстенә әллә ничә еллар, 15 өстәлсен, Азат Хәлнәр кына безгә түсен, biz аңа түзеп, рәхәтләнеп, матур итеп, халкыбыз өчен җырлап яшәп, җырлап эшләргә булсын. Амин. Амин. Зифа апа безнең шедевральный бит инде Азат Гөлнурович, сез дә дулкынланасызмы? Дулкынланам. Коллар дерелди. Без башлыйбыз. Минем ике туган абыем Мирхат Гайсын, ничек хәлләрең вообще? Хәлләрем бик әйбәт, сеңелем Ләйлә. Мин бик шат, менә шушындый туган телнең туган көн концертында бергә чыгыш ясаячакбыз, Алла бирсә, һәм бик матур, бик тәмле торт пешерәчәкбез бүген. Шуңа күрә инде тәмле булыр, бергәләп матур итеп пешерик Ләйлә. Ләйләнең кулыннан бар да килә, шуңа күрә торт тагы да тәмлерәк булачак, Алла бирсә. Hörmətli dostlar, bugün indi bizning konsert barışında bizning artistlarыбыз biz alıb barışçılarının tapşırılarına үз тавышларын бирәчәкләр. Бик кызыклы миңа. Сирдип кенәгә күп кенә артистлар тавыш бирсә ярар, минем бит җиңеп чыгасым килә, дуслар. Шул хәтлек яратып эшлим бит мин артистларым белән бу сирдип кенә тапшыруның авторы һәм алып баручысы. Сез аны күпләргә сизәсез, инде беләсез инде, һәм мин сезгә үз чиратымда рәхмәтемне әйтәсем килә. Тугры тамашачыларым, рәхмәт сезгә минем белән булганыгыз өчен. 7 ел дәврендә сәхнә артистларын һәм артистларыбыз белән татлы әңгәмәләрне, эксклюзив кадрларны бергәләшеп, үреп чишеп барабыз бит. Туган тел юбилеем белән 15 яшьлек безнең тамашабыз башланып китте, дусларым. Сәхнәбездә бүген берсе популяр җырчылар. Аларның иң матур хит җырлары һәм инде залда меңнән артык тамашачы һәм без алып барышлар башка форматта ачылачакбыз. Шуңа күрә безнең белән бергә булыгыз, дуслар. Бәйрәмнең белән каналыбыз. Elikidey yaradı beni, elikidey canadım. Hislerini başımız seni var canını. Марат абый, котлыйбыз сезне. Бүген сез безне котлыйсыз шулай ук юбилей белән, әйме? Әйе, Туган тел каналын бик хөрмәт итәм, бик яратып карыйм, бик күп җырчыларны күтәргән канал. Азат Гөлнурович үзе генә ни тора, менә аның хуҗасы, шуңа күрә һәрберегезне хөрмәт итәм, яратам. Кемдер менә эшли, алып баручыларны, шуңа күрә бергә булыйк, бердәм булыйк, яшәсен Туган тел каналы. Туган көнең белән Туган тел каналын.
Сезнең үзегезнең гомумән тормышта иң яраткан телеканалларыгызның берсе туган тел дип ышанып калам инде. Әлбәттә, әлбәттә. Тапшырулар арасында сер итеп кенәме? Әлбәттә инде. Сер итеп белән яраташлар. Хәзер Зифа апа интервью алсаң, күзгә күз карашып дисең дә бит. Зифа апаның менә сер итеп кенә шуннан Фәлән Юнус бик кызык. Теге мине бит әле шаш куйдырдым әйме. Шунда инде менә күрсәтмим инде, пока шуңа түбәтәй белә йөрим. Менә мин нәкъ сорыйм дигәнем сез шундый. Рөстәм Хасанов кайдадыр мин үзем күрмәдем. Янәсе Айдар Галиевның күкрәгеннән җинен алып башына куйган дип әйтәде. Шулай сөйләде мине. Сезгә бушка пиар ясый. Пиар ясый инде, Аллаһка шөкер, рәхмәт. Минем әйтәсем килә, Марат абый, сезгә түбәтәй бик килешә. Дуслар, сез дә мине белән килешәсез, әйме? Гомумән түбәтәй яулык ул безнең мөселман хатын-кызларны иратларына бик килешә торган кием. Аллаһка шөкер, менә әле гастрольләремне теге шашны куйдыргач курыкканым, башка нәрсә киярмен икән дип менә мин һәрбер выходка бер түбәтәй әзерләдем. Төрле түбәтәйнең карасы да бар, яшеле дә бар, агы да бар, зәңгәре дә бар. Төрле нигә выходка шундый түбәтәйләр әзерләдем. Хөрмәтле тамашачылар, сезнең каршыгызда безнең башкорт эстрадасындагы иң зауыклы, матур яраткан парлы дуэт, ул инде Зифа Искужина һәм Артур Туктагулов. Хәерле кичләр, бәйрәм белән сезне. Байрам белән, хәерле кич. Bayram bilen. Bek motor bayram bara. Мин сезгә рәхмәтләремне әйтәм. Сез бит сер итеп кенә тапшыруны тавышыгызны бирдегез. Сезгә рәхмәт. Рәхмәт, минем шулай тапшыруымны яратып караганыгыз өчен, тавышыгызны биргәнегез өчен. Гомумән, менә юбилей программасы быел бездә, бит 15 яшь. Сез хәтерлисезме, беренче тапкыр туган телгә беренче тапкыр биргән клибыгызны? Туган телдән беренче елдан алып. Ultralı yandarıma түгел микән? Yer. Шул булыр микән? Минең авылым Терәктәр исемле ярым булды. Иң беренче клип. Менә ошо туган телдә эшләгән Рәмил Ганиев төшерде. Беренче клип туган телдә Бик зур рәхмәт. Һәр вакыт безне күрһәтеп бараһыгыз, шу тикем карап барагыз, охшай передачаларыгыз. Шуга ла сер итеп кенә дигән тапшыруы да бик матур бара. Шуга киләсәктә уңыштар, сәламәтлек теләбез һәм киләсәктә туган телебез һәр вакыт балкып торһын, халкыбыз ихлас күңелдән караһыннар. Туган тел каналын халык әлбәттә әлелә бик яратып карай. Киләсәктә лә гөрләп эшләүләрен теләйм егетләрнең, кызларның. Яңа йырдар, клиптар сыгарып торыгыз. Мин яшәрчедә бар канатың булса, мине генә иркән яратсаң. Зифа апа, мин сезнең беренче тапкыр Туган тел телеканалында туры эфирга чыкканыгызны хәтерлим. Сез хәтерлисезме кунагыгызны? Мин хәтерлим. Хәтерлим. Шиле, пешле, килеп чыгар чыкмас. Ниндидер шалтыратуларда кабул итеп алдык, ләкин инде бәйләнеш үзелеп тора. Без һаман саен инде ныгышмалы итеп эшләп торабыз. Менә шулай этәгнәп кенә аксаклап кына атлап киткән туган тел бүгенге көнне халкыбыз өчен гөрләп эшләп тора. Ләйлә, шын дөресен әйтәле безгә. Синең иң яраткан телеканалың нинди канал? Туган тел телеканалы. Яратып карыйбыз. Менә көндә кабысып куям да кухняда әйме, и бөтен эшемне эшлим. Менә шунда сезнең клипларыгыз килеп чыкса, син тавышын ныграк ачасыңмы? Якынрак барып күзәтә башлыйсыңмы? Барып тавышны ачам да шуннан сторислар төшерә башлыйм. Шуңа рәхмәт Туган тел каналына, безнең әйтәм тамашачыларыбыз белән элемтәдә тотканга дип. Атмыш әйтәм сезне Туган тел. Рәхмәт, мин дә аны үземдә күзәткәнем бар. Шундый хөрмәтең өчен безгә рәхмәт. Үзеңнең тормышында инде яңалыклар бар. Яңалыклар? Менә күптән түгел генә гомер саватлары дигән бик мәгънәле матур җырым чыкты, Аллаһка шөкер. Шуңа тиздән шушындый матур клип төшерергә әзерләнәбез. Ярый, насыйп булса әле. Димәк, ул клипны без шулай Туган тел телеканалында тамашачыларга күрсәтүләр дә шулай алда көтелә. Ярый, әле Рөстәм каясың? Рөстәм кайтып китте уже. Сез хәзер икегез аерым. Андый-мондый хәлләр булмагандыр бит? Юк, аны бит. Теге безнең бит инде уже икенче төрле бизнеста шөгыльләнәбез. Шуңарга ул тияклап килде, мин буяклап килдем. Менә шулай дуслар, бар эшләргә дә өлгерергә кирәк. Шуңа күрә инде икесе аерым машинада дөнья көтәләр. Галиевлар гомумән соклангыч гаилә, балаларны да үстерәләр. Балаларны үстерү хәзер бит шулай ук, менә аларның шундый сезнең яшьләре, әйме кызларыгызның. Күп игътибар кирәк, күп наз кирәк. Ничек менә барсына да син вакыт табасың?
Ой, вакыт өлгөрүп, вакыт шыннан да менә тегене, как белка в колесе диләр бит әйме? Әлек ничектер атлап йөридергәме? Хәзер менә йөгереп йөрибез. И то өлгөрүп булмый. Күпме телефон аша, күпме эшне эшлибез әле еще, бары өлгөрүп булмый. Менә шушы по пути чыгып йөргән чакта шул балаларны акрына воспитывать иткән булабыз инде үзебезчә. Но хәзер бит интернет заманасы бит, шушы телефоннарында утырып, компьютерларында утырып, әзрәк, конечно, бозыла балалар. Шуңарга мәйтәм безнең белгечәк матур булган икән, барыбер теге авылда, теге мәктәптән кайтып атып бәрәбез сумкаларны урамга чыгасың, бит кич көненә кайтып керәсең, менә шушындай вакытлар теге сагындыра дип әйтим. Безнең балачак, бәхетле балачак дип син дә еш кына уйлап куясың икән, минем кебек. Ие. Сәлам. Хәлләр әйбәт, Аллаһка шөкер. Бүген безнең туган көн, туган телнең. Шуңа сөйнәп шатланам. Юбилее. Юбилей. Менә хәзер юбилей белән котлыйбыз, Алла бирсә. Ни дип бүләк алып килдегез, Ишат? Җыр алып килдек. Бүләкне алсын әйтмим әле, соңрак кына әйтермен. Нинди җыр? Җыр өр-яңа җырларыбызның берсе, сагындыра туган як дип атала. Hörmətli dostlar, bizim tamaşanın en zauqlı təmli номерларының birisi ol Ruslan Keramedinov һәм инде Сирина Зайнетдинова башкаруындагы аларның шундый хит дуэт җырлары. Сирина Зайнетдинова сезнең кашыгызга, достар. Сирина, менә дөресен генә әйтегез әле. Туган тел телеканалын яратып карыйсызмы? Туган тел каналын әлбәттә яратып карыйм. Чөнки минем ни өчен яратасыз аны? Umuman biz bit инде татар, башкорт җырчылары, umuman дуслар, umuman аралашып яшибез диме. Һәм инде безнең бит кичкенә сеңлемнең ире Башкортстан ягыннан Илнурыбыз. Һәм инде без Башкортстан ягында бик күп кенә кунакта булабыз. Һәм алар туган телен бик карыйлар. Һәм шуннан мин дә яратып, җаным тәнем белән карарга яратам. Һәм инде шул форсаттан файдаланып туган телне 15 яшьлек юбилей белән тәбрик итәм. Килеп күрүдән, мондагы энергетика, мондагы оештыру, мондагы аралашу, артистларга шул хәтле зур хөрмәт. Umuman сәхнә бизәлеше, umuman команданың эшләве сөйнеп киләбез һәр вакытта. Рәхмәт бик зур. Һәм инде менә дуэт белән чыгыш ясадыгыз. Бу чыгу белән, сез күренү белән сәхнәдә икегез пайда булу белән халык шундый дәрә кулчап тәйме. Бу дуэтның шундый уңышы булуын сез күзалламагансыздыр әйме яздырганда. Сез беләсезме, мин Руслан белән бу дуэтны җырларга булгач, мен әлбәттә ким язган авторларын, мен аның музыкасы Жанабы Хакимовныкы Башкортстан җыры дип әйтсәк тә булаймы. Әлбәттә Башкортстан җирлегендә туып үскән безнең Ханияпа Фәрхи репертуарындагы җыр. Мен ул бик әһәмле, бик мәгънәле. Ул миңа калса инде күптән тамашачының күңелләрендә. Без инде аңа яңа сулыш кертеп, нәкъ менә ике тавыш белән, ир һәм ир-ат тавышы белән яңартып, инде яңа сулыш кертик дисә була. Әлбәттә, җыр ул сандыкта ятырга тиеш түгел, ул җырланырга тиеш. Һәм рәхмәт авторларына, рәхмәт шундый матур дуэтны кабул итеп алган барлык тыңлаучыларга. Сирина, безнең бит тамашачылар шулай кызыксына, мин үземдә. Сезне дуэт кына иҗади мөнәсәбәтләр генә бәйлиме Руслан белән? Әйе, мин инде аны сәхнәдән әйттем. Безнең дөрестән дә дуслык, иҗат һәм хезмәттәшлек бәйле. Чөнки без икебез дә моңлы тавышлы дип әйтәләр тамашачылар. Һәм инде әле без тагын бер-ике дуэтлар әзерләп торабыз планыбызда. Чөнки тамашачы сорагач, тамашачы өчен иҗат итәбез, тамашачы өчен шуңхәлек зур чакрымнарны, ерак юлларны үтәбез. Чөнки җыр ул дәвалый да, җыр ул кешенең күңелендә киреп кала да һәм гомергә безнең белән бергә була тамашачылар белән. Шуңа күрә инде соңгысы булмасын дип әйтәс килә. Әлбәттә, Руслан аерым проект, сольный проект, мин аерым сольный проект. Безнең кайбер вакытларыбыз туры килми.
Әлбәттә, минем концертларда Русланны сырыйлар, Русланның концертларында Сирина буламын дип сырыйлар. Алар шу менә рәхмәт дуэтка, дуэт безне берләштереп, тамашачыга тагын да канатлар бирде дип әйтәс килә инде. Руслан Керамединов үзенең чыгышын һәм инде үзенең тавышын тапшырды. Кайсы тапшыруга тапшырдың, Руслан? Жарым сәгать кадерлем деген. Нишләп сер итеп кенәгә түгел? Сер итеп Икенче елысында сер итеп кергән. Сер итеп кенә тапшыруы әйтергә кирәк. Әйдә, Руслан, ут, син кунак бит инде, теге юбилейга килгән кунак, шуңа күрә мин сине алдан уздырам инде. Сер итеп кенә тапшыруын үзең кара әле андагы сиңа булган комментарийлар, Руслан, сине бөтенесе шул хәтлек яраталар, яклыйлар, мактау сүзләрен инде яудыралар. Билләһи менә бер кайфың юграк көнне кирдәйме шунда? Ну кайфың булмасын дип әйтмим инде мин сиңа. Укыгал шуларны. Менә шундук синең кайфың күтәреп китәчәк шушы тамаша. Дөрес әйткәндә, гел шулай диге укысы килеп тора инде, һәм команда диге әле кергәнем караганым юк. Но Алла берсә дә сез әйткәч инде бүген үк кереп укып карыйм бөтен әйберне. Бөтен команда. Руслан, тамашачылар битка карап утыралар. Нишләп бу Руслан мондый образда икән дип. Мин инде бүген сорап өлгердем. Чынлап та сәбәпләре бу теләкме, бу мәҗбүри рәвештә ничек булды бу? Юк, үземнең теләгем булды шулай. Чөнки баштарак та теге үстереп карагай, маннар теге кеше туын әйтәм бит төзәлмичә теге карабат карый. Ну, бусында төздем. Шуның өчен менә кемдер әйтә килешә, кемдер әйтә килешмәй диләр. Ну, үземә ошый. Үземә ошый. Хәзер кеше туыннан туктадымы? Всё. Хәзер инде ну, тәр иренде хәзер. Димәк, инде бу теге 50-гә 50 гөл Руслан Керамединов шундый булыр дигән уй юк. Бу бәлкем теге әзрәк йөрүмен дә шулай яннар карап атырмын. Теге гөл үзгәреп торга кирәк инде артист халкына, әйме. Үзеңнең күңелеңдә нинди хисләр, менә язлар безнең тантана әйтә бит инде. Әле сине буйдак диделәр дә ул сәхнәдә. Шулай дип игълан иттеләр дә, мин әйтәм, тукта, сорыйм әле. Буйдак микәнсең әле ул? Буйдак. Шаймыни, әле кызларның өмете булса да була да? Бар, өметләр бар. Ярар, әле йөрәге буш димәк Русланның, шулай бит? Буш. Буш. А менә килеп чыкса, син ничек менә уйлыйсың, озак кына аралашып йөрергә планлаштырасыңмы? Ничек килеп чыга, шулай чыга инде дисеңме? Әллә менә ничек менә? Әллә инде килеп чыкса, юк, тизрәк гаилә корасың килә дисеңме? Юк, гаилә корырга ашыкмыйм мин. Чөнки бөтен әйберне акыл белән эшләргә кирәк. Теге жыр дим, хатын-кыз ошада йөгереп теге алай. Гомумән мин андай кеше түгел, теге хатын-кыз артыннан чаба торган. Шуның өчен Аллаһ Тәгалә ничек язган шулай булыр ул. Без әйтәм бит теге мин гел шулай әйтәм. Иртәгә нәрсә буласын белмибез. Шуның өчен ничек язган шулай булыр. Руслан, менә беләсеңме, безнең тамашачыларга иде серләрне тагы да ачып китәгә әле менә синең турында беркем дә белмәгән 3 факт. Дөрес әйткәндә, андай теге бөтен әйберне белеп күреп торалар инде. Мин бит теге маска дигән әйбер миндә юк. Мин ничек сәхнәдә шундый, мин тормышта да шундый. Теге гади кеше, артык теге әләсәләр сөйләп йөрмим. Мин теге хайп артыннан куа торган кеше түгел. Ничек бар шулай инде. Ярый, Руслан, без сине шулай Туган тел телеканалының бәйрәме белән тәбрик итәбез, чөнки син безнең каналыбызның бик яраткан артисты. Гомумән Туган тел белән күптән эшлисеңме? Күптәннән мин бик нык яратып эшлим. Анда эшләүче барлык коллегаларыбызны, сезне бик хөрмәт итәбез, чөнки шундай бик мәгънәле һәм шундай халыкка ошый торган тапшырулар төшерәбез һәр чакта да. Һәм инде бөтен Туган теленең коллективына зур рәхмәтебезне әйтәбез килә. Концерт гүрләп бара, шоу гүр килеп бара инде, монда артистларның бер чисе дә килмәй, барысы әзерләнеп кенә тора, үзләренең чыгышларын көтеп кенә тора. Шуңа күрә инде бер үзем сөйләшеп басып торам әле менә. Хөрмәтле дуслар, сезнең каршыгызда безнең Туган тел телеканалының генераль директоры Азат Вахитов һәм талантлы җырчы Гөлназ Фәхретдинова. Хәерле кичләр сезгә. Исәнмесез? Хәерле кич. Без инде хәзер аларны дуэт буларак тамашаларыбызда күзәтәбез. Бик матур үзенчәлекле шәп шундый сыйфатлы дуэтларыгыз сезнең. Бүген сез юбилей программасында нинди дуэт белән тамашачыларны куандырырга әзерләндегез? Бүген безнең яңа җыр, яңа дип ретро җыр, Сара Садыкованың җыры, оныткан җыр, онытылган җыр бүген яңа дәрәҗәдә чыга. Бу кемнең идеясы булды, Гөлназ? Сез тәкъдим иттегезме?
Но у нас совместный проект, я говорила об этом, то, что в ближайшем будущем у нас будет несколько произведений, именно те, которые мы поем дуэтом. И мы, естественно, будем делать упор на те песни, которые ретро-песни, которые хорошо забыты. Мы их в новой аранжировке будем перепевать, и, соответственно, вы все это услышите. Азат Галинурова, сіз бит дуэтларға келгенде бик теге еш жырламайсыз, әйме дуэт жырларын. Ни үшін сіз Гүлназын сайладыңыз дуэт жырлар үшін? Үзе тәқдим еттіме? Ол бит тауыш килешергә тиеш. Безнең тавышлар туры килә. Демәк шулай. Миңа калса бу бик матур, шундый үзенчәлекле дуэт, шуңа күрә дуслар, күзәтегез, иң матур җырлар, иң матур чыгышлар безнең телеканалыбызда. Чөнки бездә бары тик сыйфат, дәрәҗә һәм үсеш. Шулай бит, Азат Гөлнурович? Шулай. Дуслар, мында бүтін жерде қызу бүгін шынды ялқынлы энергетика банер янашасында да, залда да, сәхне артында да инде сөйләп бетергесез энергетиканы атан айда дуслар. Шуңа күрә без инде уйлыйбыз сезгә безнең һәрбер тамашабыз, һәрбер тапшыруыбыз шулай күңелләрегезгә яхшы энергетика гына бүләк итә дә һәм кәефләрегезне күтәрәдер дип, чөнки без сезнең өчен эшлибез, хөрмәтле безнең Туган тел телеканалының тамашачылары. Soyun seve, soyun irke Min sine koman güden güden Min sine koman güden güden Siz qabatlagыз, сценарийгызны qabatlара. Дулкынланам Роза. Мин дә шулай. Шуңа менә мин кем беләндер уралаша башласам, миңа җиңел булып китә. Мин шуңа синең янашыңа килдем. Чөнки син минем коллегам да бит әле ул. Без коллегалар. Ләкин без бүген ярышабыз, Роза. Так что һәрберебез үз эшендә булсын, ярым. Яра, уңышлар сиңа алайса. Бүген син миңа дус коллега түгел, бүген син миңа нишә дип әйтергә кирәк инде? Көндәш, әйе, Рөстәм Хасанов булды. Миләүшә дип инде. Миләүшә булды, әйе. Дуслар, әйе, сезгә тапшы үзенең эшен дәвам итә. Сәхнә артында шулканнар энергетика, артистлар белән аралашалар, әминләр көтмәгәндә артистка соңларын биреп, асылда күпме меңнәргә тамашачы шулай Туган тел телеканалын юбилей белән котларга килгән. Һәм инде алкышларны ишетәм. Көчәйгәннән көчәя бара, дуслар, әйе. Şimdi matur kışın bayrağı kurtarımız aslında. İyi yaş, iyi şiver, iyi tavanlı çocuklarımızın birsin. Seyyide Muhammed Canım'ına şapırağımız. Rahimi. Роза, туқта. Хәлләрең ничек синең? Әлхәмдулилlah, шөкер әлбәттә. Сәхнәдә булдым. Сәйидә менә әле игълан иттем. Хәзер аннан соң тагын чыгып аны матур игълан итәргә, бераз аралашырга кирәк. Аның белән тамашачы белән дә бүген әйтәм бит шундый үзенчәлекле формат миңа бик ошый. Ошый сәхнәдә эшләү. Әле бит инде син бит инде гел экран артында гына. Менә сине оператор гына килеп төшерә дә. Монда зал тулып халык утыра. Югалып калмадыңмы? Юк. Менә шундый үземнең тамашачыларым беләсеңме? Менә кабуда минекеләр. Мен шулай кабул иттем. Шундый җылы энергетика, чөнки җаваплы энергетика. Молодец инде, молодец. Менә шулай хөрмәтле туганнар, тиздән Алла бирса, Роза безнең тоже сәхнәләрдә концерт алып барачак. Шулай бит? Амин, шулай булсын, иншаллах, шулай булсын. Роза, син үзең җырларга уйламыйсыңмы? Альбина, менә күпләр әйтәләр, бу сорауны бирәләр, әйме. Минем моңым юк. Моңым юк, җырлый белмим. Не син моңлы итеп сөйләйсең бит? Сөйләвен булдырам, җырлауны юк, шуңа күрә. Менә бит алып барышлар арасында бүгін Попурине бөтен алып барыш чыгып җырлаячак, мин инде игълан гына әйтәчәкмен. Чөнки җырлый белмим. Иң яраткан телеканалың кайсы?
Мондай сорау бирмиләр инде туган тел каналында катнашкач бүген концертында. Мин гомумән бөтен тапшыруларны яратам, бөтен татар телендә булган тапшыруларны, телеканалларны. Менә иң яраткан ул әлбәттә туган тел, безнең ТНВ каналы, Мәйдан. Сәйдә шунда япь-яшь кенә кыз булса да, шул хәтле акыллы икәнен барлык тамашачыларыбызга да әле аңлатып бирде үзенең җавабы белән. Сәйдә, гомумән, Уфага без менә шушылай концертларга чакырганда син ничегрәк карыйсың? Юл бит инде, ерак бит инде. Бармасам да була инде бу юлы дип уйлыйсыңмы? Әллә яки юк, Уфага киләм дип ашкынып киләсеңме? Мин Уфаны һәм Уфа тамашасын бик яратам һәм хөрмәт итәм. Әлбәттә, концертка чакырганда мин бердә уйламыйча ризалашам, чөнки бик яратам Уфаны һәм инде бүген дә бик зур рәхмәт әйтәсем килә тигә, чөнки ул ерак араларны шулай якын итеп безне әнием белән алып килде Уфага һәм бүген мин туган тел каналының юбилеенда чыгыш ясыйм. Менә шушы сорауны да мин дә бирмәкче идем. Димәк, син концертларга, ерак юлларга чыкканда, синең белән сине әти-әниең алып килә, шулай бит? Әти-әни алып килә, яки самолет булганда самолетта очам. Бер үзең генә. Мөмкин. Сәйдә, сиңа зур рәхмәт белдерәбез һәм шул вакытта соклану хисендә белдерәбез. Шундый гади булганың өчен, матур булганың өчен һәм инде әлбәттә үзебезнеке булганың өчен сиңа чын күңелдән зур рәхмәт. Сезгә рәхмәт ясын. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, әлегесе мизгелләрдә Туган тел телеканалының юбилей концертының беренче бүлеге тамам. Димәк, инде мин дә сертификат тапшыруның авторы һәм алып баручысы беренче бүлегемне шушы позитив дулкыннарда тамамлыйм, дусларым. Шуңа күрә безнең белән бергә булганыгыз өчен һәммәгезгә дә рәхмәт хисләре белән, түгел, бер атнадан сезнең белән түземсезлек белән очрашуларымны көтеп калам. Сау сәламәт булыгыз.